hürmetli tыңлаучыларыбыз. Бүгін біздің Дүния студиясында қонақта Татарстан Яңа Ғасыр телерадио компаниясының генераль директор орынбасары, баш продюсер Миләүшә Ләбип кызы Айтуганова. Хәерле көн, Миләүшә Ләбиповна. Сәлеметсез. Беләсезме, мин сезнең телевидениедә эшлегезне күз алдыма яхшы китерәм. Ансы бер эш. Ләкин әле менә шуның өстенә яңа проектлар уйлап табу, төрле бәйгеләр уздыру, концертларны кую, аның режиссеры булып, монсы тагын шулар янына өстәлә торган эш. Менә безнең татар моңы халыкара телевизион яшь башкаручылар бәйгесе бара. Һәм аның төп оештыручыларының берсе шушы ук Яңа Гасыр телерадио компаниясе. Һәм әйдәп йөрүче кешесе сез. Мишәбивна, менә ел сайын уздырабыз. Менә Алла бирсә декабрь урталарында аның гала концерты булачак. Менә быелгысы башкаларыннан аерылдымы татар моңының? Быел 12 декабрьдә була Камал театрында. Әлбәттә, без инде шул концертта катнашкан һәм лауреатларны да, аларның әниләрен, әтиләрен дә чакырабыз, чөнки быелгы концертның концепциясе әйтегендә төп идеясы ул безнең мәшһүр җырчыларыбызны искә алу. Ул әлбәттә искә алу кичәсе булмый. Ул менә шул җырчыларның репертуарларыннан иң яхшы әсәрләрен, иң яхшы җырларын сайлап алып, менә бу яшь конкурсантларга, лауреатларга җырлату. Ягъни тере оркестр белән, Рәсим Ильясов җитәкчелегендә Казан Нуры оркестры белән һәм ансамбль белән, баян белән, фортепиано белән бу конкурсантлар менә шул мәшһүр җырчыларыбызның репертуарыннан җырларны башкарачаклар. Әлбәттә, инде бу шул буыннан буынга күчә торган безнең мирасыбыз, вокаль, татар музыкасының мирасы. Миңа калса, бу әйбәт идея һәм ул әгәр быел менә шулай килеп чыкса, менә бу яшьләргә үрнәк булып, менә шул репертуарны ничек сайларга, нинди җырларны репертуарга кертергә, менә шул үрнәк булыр дип уйлыйм мин, тәҗрибә. Менә беләсезме, теге регионнарда сайлап алу турларында ул инде фестивальләрдән сайлап алына бит. Минем дә катнашканым бар. Менә алар теге Казанга киләсен, теге ярым финалда катнашасын дип әйтешкә, алар бөтенләй башка төрле үзләрен хис итәләр, дугынланалар, куркалар, каушыйлар, киләселәр килү теләге дә бар. Менә быелгы фестивальдә, быелгы бәйгедә, фестиваль дип ялгыш әйттем, быелгы бәйгедә менә Россия төбәкләре, чит илләр, яңалар бармы? Яисә шул ук төбәкләрдән киләләрме? Юк, бар. Чөнки елда ниндидер яңа төбәкләр кушылып килә инде безнең конкурска. Аның төп регионнарда бар, әйтик, шул ук Екатеринбург, шул ук Оренбург өлкәләре, Башкортстан бар инде. Аннан менә шул төп өлкәләр шулар инде. Анда чыннан да ул табигый әйбер, аны аңлатып та була. Анда бик күп татарлар яши һәм алар әлбәттә кайнап, менә шул Казанда кайнап яшьләрен дә үстерәләр. Ләкин быел безнең, мәсәлән, әлегә кадәр булмаган, әле Ульяновск өлкәсеннән чыкмаганнар шул кадәр. Менә быел Ульяновск өлкәсе бар, быел Омскилар килде, Омскидан да бар. Менә быел Сибир ягыннан күбрәк килделәр. Без бик сөенәбез моңа, чөнки ерак юл бит инде. Ләкин шуңа карамастан алар икенче турга, өченче турга килделәр. Хәзер инде рәхәтләнеп безнең гала концертка әзерләнеп, иртәрәк килеп, тагын бер-ике репетиция монда Казанда инде, Казанга килеп ясап, Алла бирсә 12 декабрьдә безнең Камал сәхнәсенә чыгачаклар. Чит илләр бармы? Бар. Чит илдән безнең Кытайдан Шадия Шамил, ул инде әлбәттә Кытай татарлар арасында билгеле шәхес, аны беләләр. Ул чыннан да профессиональ дәрәҗәлектә инде хәзер җырчы, ләкин ул бездә әле булмаган. Казанда бик Казанга киләсе килә аның. Һәм безнең Казан консерваториясын тәмамлап, ләкин хәзер Төркиядә яшәүче Светлана Гашигулина, ул да безнең катнаша. Ул инде шул үзе Башкортстанда туып, керәшеннәрнең бер авылында туып үскән бала. Менә шулай аның язмышы шулай булган, хәзер Төркиядә яши. Менә ул керәшен татарларының канга сеңгән, аның теге балачактан калган Сәнәкәй буе дигән җырны җырлаячак акапельно. Мин уйлыйм, бу матур номер булачак. Калганнар турында да сөйләргә була, чөнки монда классикларыбыз җырлары күп була бу программада. Әйтик, шул ук Рөстәм Яхин. Быел безнең шундый программа, төрле елларда иң популяр булган җырлар керде бу программага. Һәм ул менә ничектер үземнең минем
бала чактан сиңип калган бу көйлөр. Мен аларны күрәсең шул бала чактан гүлтеге күңелдә яшәткәнмен. Менә хәзер инде бу конкурсантларга, лауреатларга җырлатырлык мөмкинчелек булгач, менә шулай шүпләп кенә фондта утырып, без аны телевидение фондыннан да бөтен архивларны актарып, шуннан да эзләдек, радио фондыннан да. Демәк, менә шул бәлкем өлкәнрәк буынга таныш булган җырлардыр. Ләкин алар хәзер яңартылып, менә шундый яңарыш булыр дип уйлыйм бу җырлар өчен дә. Чөнки икенче тапкыр җырны сәхнәгә кайтару, тагын заманча иттереп аны җырлау һәм тере уен кораллары, инструментлар белән шулай җырлау, ул җырга тагын да яңа тормыш бирә. Гомерен узайта. Мәшәлән, менә без инде үткәрәбез, беренче еллардан үткәрдек, тотармаган җырчыларыбыз шактый күренәләр, ләкин аларның барысын бергә җыеп, ниндидер бер сәхнәдә шундый концертлар, регионнарга чыгарып күрсәтү, Казан сәхнәсендә күрсәтү, менә шундый проектлар бармы безнең? Быел без үткәреп караган идек, менә элеккеге елларның лауреатларын җыеп, Сабантуйга багышлап, Казанда да булды ул, Татарстанда да берничә концерт булды, Алабугада, Чаллыда, Әлмәттә, Түбән Камада. Миңа калса бу ел дәвамында бара торган эш булырга тиеш. Чөнки бу конкурс, Татармон конкурсы, ул регионнарда бик популярлашып китте. Һәм бу табигый бер, чөнки анда сусаганнар бу җырга, шул моңга. Һәм яшьләр өчен дә ул телгә кирип китер өчен бик җайлы, чөнки җырлаганда бит инде телнең тәмен тоеп җырлыйсың. Регионнарга чыгар өчен, моның өчен әлбәттә аерым бер оешма кирәк. Бу инде шул конкурсны үткәрә торган теге 2-3 кеше генә түгел, шул дирекция рәвешендә, монда оешма кирәк, чөнки аның оештыру мәшәкатьләре шактый. Һәм финанс чыгымнары да кирәк. Һәм инде миңа калса, әгәр бу регионнарга кызык икән, бу Татарстаннан гына чыгымнар булырга тиеш түгел, ул шул регионнар белән берлектә эшләнгән гастрольләр булырга тиеш. Әгәр кызыксыну бар икән, сез әзер. Без әзер. Мәшәлән, мин инде әйттем, сез бит шактый гына проектларның авторы да, режиссеры да, менә бөтен дөнья татар конгрессының съездына әзерләнгән концерт программасы да сезнең иҗат җимеше булды. Аннан соң Татар яшьләр форумына багышланган концертында сезнең ярдәм белән без томашачыга яшьләргә җиткерә алдык. Монсы безнең бөтен дөнья татар конгрессына кагылышлы эшләрне әйтеп китәм мин. Һәм инде менә быел яңа бәйге, бу 1 декабрьдә, кышның 1 көнендә була торган, булса милли премия тапшыру тантанасы булачак декабрьдә, Пирамидада. Һәм безнең бик саллы, матур, тавышлы, зәвыклы җырчыларыбыз катнашында уза торган фестивальгә, бәйгегә йомгак инде бу. Менә шушы экранда барган, 7 ай барды бугай инде ул ялгышмасам. Шуларга нәтиҗә. Менә монсы ничек узачак? Сез бит инде моны күз алдында тотасыз, без телевизорда гына күреп беләбез, теге җырчыларны сайлаганда телефоннан шылтыратып кына әйтәләр. Тавыш бирәсез. Тавыш кына бирәбез без, бер токтаусыз. Чыннан да менә бу радио белән телевидение белән эшләгән проектлар, уртак проектлар, ул бик уңышлы проектлар. Безнең андый тәҗрибә бар. Без берничә ел элек, 2007-2008 елларда 7 йылдыз дигән бер фестиваль үткәргән. Анысы инде фестиваль. Анда да шундый ук әйтик система булган иде. Менә эфирда турыдан-туры тавыш бирү системасы бар. Янда шул 7 тәкъдим ителгән җырга тавыш бирергә буладыр. Һәм менә бу музыкаль листә, ул мин аны әйтерем, шул 7 йылдызның яңадан эфирга кайту. Монда уңы инде, тегендә 7, монда уң. Да, хәзер күбәйде бит хәзер. Хәзер Салават Закиевич әйтмешлек, хәзер алар 700 сәхнәдә. Бездә инде шулай 7 генә булган, хәзер 10 инде. Бу музыкаль листә дигән проект ул радиода башланып киткән, 3 ел бара инде ул радиода. Һәм анда да СМС рәвешендә тавыш бирү бар. Телевидениегә чыккач, әлбәттә, яңасы телевидениесында популярлашып китте. Чөнки анда инде клипларны күрсәтү мөмкинчелеге бар. Анда җырчыны тере килеш күрәләр бит, тавышын гына түгел. Үзендә күрәсең, теге матур гына җырлар булгач, күп кенә кеше шулай тартылып бу проектка. Чыннан да без быел
7 ай дәврендә дәвамында алып бардык бу эшне һәм аның хикмәте нәрсәдә дип әйтим инде. Бик күп кеше сорый бу татар җырына ниндидер конкурент дигән сүзләрдә ишетелә, шулай булмас микән? Бер үк зданиедә була, җиңге бер үк бина, шундай. Мин алай дип әйтмәсем, чөнки һәрбер конкурсның һәм һәрбер концертның, һәрбер фестивальның аның барбер үз урыны бар. Әйтик, монда бөтенләй икенче төрле бит инде сайлау мөмкинчелеге. Монда бит инде без халык сайланган, халык сайлый, йөрәк сайлаган җырлар дип әйтәбез. Чыннан да бу тере тавыш бирү нәтиҗәсендә килеп чыккан бу җиңүчеләр, менә кем өчен күбрәк тавыш биргән, шулар чыккан. Әйтик, монда ниндидер менә жюри дигән әйбер юк. Монда халык үзе жюри. Мәшкиләбез биртә белән сәгать 8-дә торып утырып, шуны көтәбез, минем үземә дә кызык. Һәм монда теге концертның үзенчәлеге нәрсәдә? Без концерт буена бер сорауга җавап эзлибез. Сезгә нинди җыр кирәк? Ягъни, менә шул хит-парадта кем өчен тавыш биргәннәр? Нинди җырлар өчен тавыш бирә халык? Димәк, менә уйланырга монда нигез бар. Нинди җырларны халык сайлый икән безнең? Мин әйтер идем, бик көтелмәгән кайвакыт теге хит-парадта көтелмәгән нәтиҗәләр булды. Ай буе менә. Мәсәлән, бер айда яшь кенә җырчылар калкып чыкты, шул ук Марат Файрушин әнкәй җыры белән. Бик күп тавыш бирделәр. Без аны уйламаган идек, шулай килеп чыгар дип. Сирия Зәйнетдинова менә күп тавыш булды, барды бит шулай. Аккүл белән, менә халык җыры. Аннан соң Руслан Керимуддинов җырлады. Ул да менә күп тавышлар җыйды ул. Кайвакыт менә кайбер атнада Салават Фатхетдинов, Айдар Галимовның узып киткән яшь буын җырчылары булды. Гаҗәп бит инде. Алар, миңа әйтәләр, алар өчен дуслар ничектер теге тавыш бирә. Беләсезме, ул күпме генә тавыш бирсәң дә барбер у кадәр тавышны җыеп булмый. Чөнки телефонның мөмкинчелекләре шикле. Аны берничек тә теге бер телефоннан әйтик 1000 тавыш биреп булмый. Ягъни, шул кеше өчен, шул җыр өчен чыннан да менә тавыш бирү, күп кешедән тавыш бирү булган. Мин мәсәлән, бу объектив һәм бик гадел хит-парад нәтиҗәләре дип әйтәм. Халык биргән бәяне бу. Чөнки безнең берничек тә бу процесска катнашырга мөмкинчелек юк компаниянең. Бу безнең тавыш бирү цифровой технология дигән компания белән эшләнә. Безгә нәтиҗәсе генә килә. Менә әйтик, тавыш бирү бара 3 минут дәвамында. Анда берничек тә без кысыла алмыйбыз бу процесска. Безгә инде шул килгән тавышларны гына җыр ахырында 3 минут үткәч шуны күрсәтәләр. Безнең монда берничек тә теге үзгәртергә мөмкинчелек юк. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә шул гаделлеге белән, шул халыкчанлыгы белән, менә шул кызыксынуы белән ул аерылып тора. Менә барып карыйсы килә инде шуны. Менә шуңа күрә ул концертның да 21 генә кеше бит инде. Ләкин аның төрле булулары, төрле җырчылары без көтелмәгән кайвакыт теге көтмисең бит инде яшь кенә кешедән шулай узып китәрде, беренче урында булыр дип. Монда шул көтелмәгән нәтиҗәләре минемчә кызыксыну уята. Һәм церемония вакытында, менә шул тантана вакытында без әле күп кенә сюрпризлар күрербез. Без монда тырыштык инде, матур булсын өчен, кызык булсын өчен бик җиңел генә сценарий булды инде. Без аны теге помпезный шундый теге тантана дип әйтмәсәк, ул халык белән аралашуда, ул шул ук вакытта мәзәкләрдә, ул шундый бик бер-беребездән азрак көлеп кенә дә сөйләшү бар. Чөнки минем фикерем, менә үзенең ниндидер сыйфатларыннан көлә белгән милләт, ул бик прогрессив милләт. Димәк, ул уйлана үзенең ниндидер кимчелекләре турында. Һәм кимчелекләрдән үзеннән көлү ул кешенең дә интеллектын күрсәтә, һәм милләтнең дә зәвыгын күрсәтә. Менә шул концертта без үзебездән азрак көлеп тә алабыз. Ансы да кирәк. Мин шулай менә карагыз әле. Бу бит инде хәзер нәтиҗә ясалды, ләкин бит телевизорда безнең бу тапшыру дәвам итә. Димәк, бу концертның, бу премия бирүнең дәвамы булачак. Менә хәзер инде быелгы
хит парадының әйтик ноябрьдә башланды бит инде. Быелгы хит парадның беренче ае ноябрь була инде. Менә ноябрьдән башлап хәзер киләсе ноябрьгә кадәр безнең ел дәвамында тагын шул ай сайын 3 кеше җиңүче була бит инде. Һәм инде киләсе елга, Алла бирсә, Алла теләсә, менә шулай ук декабрь айларында без инде шул ел нәтиҗәләре буларак, быелгы ноябрьдән башлап безнең инде килеп чыга 12 айда 36 җырчы булган. 36 җырчы була. Монда тагын бер үзенчәлек бар. Без бит әле җырчыларның гына түгел, без авторларын да билгелибез. Менә бу бик зур эш, минемчә, һәрбер автор, һәрбер җырның 3 авторы бар. 3 авторы бар. Менә шул 2 авторын кайвакыт онытып та җибәрәбез бит инде, күп кенә конкурсларда да авторсыз гына җырчы бар, ләкин җыр булмаса, җырчы да булмаса бит инде. Шуңа күрә без инде авторларга аерым менә шул тантаналы рәвештә дипломнар тапшырып, без аларның һәммәсен сәхнәгә чыгарабыз. Тагын бер менә шул авторлар искә төште. Бит инде автор башкаручылар да булды, да үз җырларын башкаручылар да бар. Алар ике тагыр бүләкләнә дигән сүз инде. Ике тапкыр инде. Димәк, андый бәхетләр дә булачак. Була. Андый берничә кеше бар, Эшләгәндә инде менә безнең бүгенге әңгәмәбез ахырына якынлаша. Менә билетлар бардыр дип беләм әле, мине исә биттеме инде. Билетлар юк инде. Хәзер инде бездән сорыйлар. Чукып сорыйлар, салтыратып. Ну, пирамида инде ул бәлки кабар алмый, шунда 1000 кешелек урын инде улай бит. Ләкин без аны әлбәттә телевизордан күрсәтәбез. Бу бик матур бәйрәм булачак. Алла теләсә. Барып карасаны бетер инде. Һәм ТНВ Планета һәм Татарстан каналында да, ТНВ Татарстанда да без бу концертны әлбәттә күрсәтәчәкбез. Минем уйлавымча, монда 1000 генә тамашачы булмый, монда миллионланган бөтен татар дөньясы бу матур гына вакыйганы күзәтә ала. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директор урынбасары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Миләүшә Ләбип кызы Айтуганова булды.